Бары синдип, синдип, нишик дырыси? Бары синдип, бары синдип яшы ерек. Яшы ерек, аферин, мина, вағда иттік, вағда иман, вағдана уйтарга керек. Бізді қунақта Татарстан анат қазаңан артисты Рифат Зарипов

боқай ауылы шылай бе иә софтатар ауылы дейсен шо... софта ауыл хақында

Әлік totaristonga Татарстанға да mana qara ол. degach butunni kartada ko'z oldimda keldi bu yoqda totariston munda boshqortiston bunda samara bunda keta orenburg dalalari sen bu yoqqa qozonga toba ko'chgansan endi mana shu shektash boqay ovulida yashovchilar ko'proq qaysi yo'nalishni saylaydi boshqurtistonmi samarami orenburgning u'zagina toba yo'l totalarmi ауылда бит инде эшләр беләбез ничек икәнен инде теге колхозлар ничек ирәк кандай икәнен безнең авылда ким уяна безнең авылда ким уяна гына шулай рагай безнең ничектер оренбургның җиле исеп барысында җылы җилләр белән җылы мәркәзебезгә казаныбызга татарстан ягына күбрәк киттек без җибәрә ну бар Самар ягына китүчеләр дә бар Самардан турып,

көп кеше қазанға келді. Мына сіз өзіңізде үш туған, үш туған да қазанға кеттіңіз демек. Әйе, ең бірінші мен оқырға кірдім, ондан соң енді жол башлап, аннары ортанша келді, аннары бірге ішле бастады. Ұлы абай келді, мына барыбыз да қазанда енді. Мына біздің қойда деген. Қазіргі уақытта ауылда халлар не де? Татар шесіле шалар, мұшу татар татар балалары, татар

Ну, балалар... Балалар қазір сізді ұрушы ғайрет әдір. Балалар бізді ұрушы ғайрет әдір. Мен ұшақ қатып тұрам, оғылы қойтайым, оғылы қора берейм, ататсы күлбілі әне тұқтайым, балалар әне қорап тұрам, шеттен көзәтіп тұрам, кейтайым, Зекенәр инде шәһәрдән кайткан балалар, огыл балалары да, барсы да шытырдатап урыша сөйләшәләр, рәхәтләндрип. Бу замана ширәдирме нәрсәдер бу? Шулай кирәктерме, кирәкмидерме? Ну бер не инде буна бу. Мина кайткан балалар уныклары инде алар. Тик мина аларга әби-бабай кушылып китамы, урыша. Чиа генә кита генәмез. Безнең аулда

түгел. А үзеңнең гаиләңдә ничек? Менә мин бала туу белән иң беренче күңелдә татарлык, миллилек, татар була, татарча үстерәм, татарча шулай дидем. Бары бер телевизорын карый, бары бер телефонда отыра, садик татар садигы, татар булса да, анда бер кем дә жүннәп арымда тутта яшәп утырмый. Чөнки поток балалар татар группасы булса да, Шолу кызганыч хәлде. Но мен иде әйттем иде. Иде толкы татарча. Менә идегесе ие. Иде идегесе татарча. Ансын үтәп була. Ансын үтәп була Э, иҗат килгәндә ким сайлый, аның биюләрен ким куя, чөнки син актив хәрәкәттә, э, һәрбер клибыңда Эй, җырларны үзебез сайлыйбыз инде, авторлар җырлар җибәрә, үземә ошаганнары күңелгә ятканнарын. Ул бит диге, чиктеп әйтим, тукта, бу җырны Жыл ишле дә беренче нотасына тик күңелгә керә дә, все бу мине кенде дигән әйбер белән миндә уяна сразу. Белмим, менә мин үзем шулай сизәм аны. Шамаган хут 10 тапкыр 100 тапкыр ну юк инде. Тик иң беренче рәттә күңелгә ятыра. Күңелгә ятырга тиеш, ис сүзләрендә мәгънә булырга тиеш. Мин бөтен максат шул. Мәгънә булырга тиеш. Чыктым яраттым, яратмадым, яраттым, яратмадым, яраттым, дип

Аллаға шүкір десің на қала. Ерген жолларың оң болсын, чөнки артист кишинің іші аны һәр вакыт юлда, имин жоллар тилеп қалабыз. Амин, рахмат. Татарстанның ат қазанған артисты Рифат Зарипов белән сау булашып, без Дарья Шарованың пластик һәм био студиясына йөрүчеләрне каршы алабыз. Ул дуэт Дабл Хей, Азалия Ибатулина, Анна Сергеева, кызлар йолдызлар, рәхмәт итегез.